Сәхнәдәш, Айгөл белән бергә. Хәерле кич, дуслар. Исәннәрмесез? Сәхнә ул матур тормыш. Әйе, барысы да сине алкышлыйлар, яраталар, син җырлыйсың, ләкин алай җиңел якларыңны уйларга кирәк түгелдер. Чөнки күренергә, танылырга була, ә менә үз урыныңны тотып калу, ирешелгән биеклекне саклап калу иң авыры. Бүгенге студиябезнең кунагы белән дә нәкъ менә шул нечкәлекләр хакында сөйләшербез. Студиябезнең кунагы Татарстанның халык артисты Рәсим Низамов. Хәерле кич, Рәсим. Хәерле кич, Айгөл. Хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучы, тамашачы дусларыбыз. Рәсим, ничек хәлләр? Айгөл, дөресен әйткәндә, Аллага шөкер, рәхмәт. Монда килеп, менә синең каршыга утыргач әйбәт, Аллага шөкер. Ә мин сине күрергә, менә син шатлаганнан да 10 тапкыр, 100 тапкырга күбрәк шатланамдыр, чөнки Рәсим Низамовны соңгы вакытта күрү шул кадәр бик сирәк дип әйтиммесең, ниндидер менә шундый бер юмылу шикелле бер процесс бара синдә, Рәсим. Шулай тоелмыймы? Айгөл, ул артист тормышы гел янып балык кына торудан тормый торгандыр инде. Бардыр үргә менгән чакта бераз гына тукталып торган чакта бардыр. Бераз гына үрдән төшү дип әйтмим. Бераз гына ниндидер тынлык тотып торуда кирәктер. Ниндидер тайм-аут дип әйтсәк, спортча булыр. Чөнки сәхнә тормышы ул иҗат, ул спорт белән бер дип әйтәбез. Чөнки кайчанда булса спортчыда яисә сәхнә кешесе тукталып кала икән, спортчының аның физик мөмкинлекләре кими, ә сәхнә кешесенең онытылуы ихтимал. Әлбәттә, спорт белән сәхнәне чагыштырсак, икесе дә шул ук бер чама дип тигез дип чагыштырырга булыр иде күпмедер чиракта. Артист белән шул ук спортсмен, ул ниндидер үрләр яулар өчен әлбәттә үзенә таләпләр куя, шушы таләпләрне үтәргә тырыша. Әмма дә ләкин спортчы белән артистны чагыштырганда, спортчының гомере бәлки кыскарактадыр. Артистның хәле ул тавышың бетмәсә, хәлең булса, мөмкинлегең булса, җырларга, сәхнәгә чыгарга ул аның мөмкинлеге күбрәктер. Шуңа күрә ул чыннан да бер чагыштырып карасаң, ул бер мизгел. Әле менә сәхнәгә аяк басканга, әле генә кичәгенә кебек, инде 20 елдан артык вакыт узып киткән, сизелми дә. Ә күңел һаман 18дә кебек, һаман шул ук. Шулай дисәң дә, барабер вакыт узганы менә, гомер узганы сизелми дә. Аның каравы башкарган эшләр күп, һәм инде нәтиҗәле эшләр дип әйтик, яуланган үрләр, Аллага шөкер. Сәхнә тормышы без уйлаганча, менә мин әле генә әйткәнчә, ул шулай ук матурмы? Ул тамашачы өчен шулайдыр, әлбәттә, карап утырган кешегә шулай матур күренергә, шулай күренергә тиеш, ул шулай булырга тиеш дә. Без шулай булсын өчен тырышабыз да. Сәхнәгә чыктың, син нинди кыяфәттә, син нинди халәттә, синең тавышың бармы, авырыйсыңмы, авырмыйсыңмы, күңелең нинди халәттә, синең җырларлык хәлең бармы, ул турыда син уйларга тиеш түгел. Син чыктың тамашачыга, син үзеңнең хезмәтеңне күрсәтергә тиеш, эшеңне күрсәтергә тиеш. Авырлык бармы синдә, авыртумы син, авыртмыйсыңмы син, тавышың чирләгәнме, бу турыда уйларга тиеш түгел. Шуңа күрә без тамашачы өчен хезмәт итәбез. Ә менә нәрсә белән килешәсең, нәрсә белән юк бүгенге көндә? Сәхнәне алганда. Нәрсә белән килешмәгән әйберләрем бармы? Мин буса белән килешмим, былай килешмим дип утырсам дөрес булмас иде, чөнки мин үземдә сәхнә кешесе. Бер килешмәгән, төп килешмәгән әйбер әйтеп китәсем килә, ул җыр бүгенге көндә сәнгать буларак инде әзрәк кенә үзенең кыйммәтен югалта бара кебегрәк, менә шул әйбер сизелә. Чөнки элегрәк вакытта, әле мин үзем кичкенә радио, телевидение тыңлап үскән вакытта, ул вакытта бер радио, Татарстан радиосы, телевидениедә инде 2 канал инде берсе татарча кич белән 2 сәгать кенә сөйли инде, аннан көтеп ала идек. Радио тапшыруларын, татарча җырларны, татар концертларын көтеп тыңлап үстек бит инде. Ул вакыттагы менә язмаларны караганда, хәзердә мин ул элеккеге язмаларга кайтып тыңлаган вакытта, элек нинди таләпләр булган, хәзерге таләпләр белән чагыштырганда аерма бик зур. Рәсим, сездә юк.
Ну, хәзер бит ничек әйтергә кирәк инде. Заман башкага үзгәрде, ул таләпләрлек башка булгандыр. Хәзер теге бераз кәсепкә дә әйләнгәндер, җыр сәнгатьтән кәсепкә дә күчкәндер. Акча эшләү кем бүгенге көндә танылып өлгереп, вакытын файдаланып калырга тели торгандыр. Ансы да ул якында хупларга кирәк. Һәркемнең үзенең мөмкинлеге шекләнгәнен сизеп, һәркем эшләп калырга тырыша торгандыр. Сүздә юк. Шулай. Ләкин Ятып калганчы Ләкин- атып калырга кирәк бит. Хәзер аның заманасы шул рәсем. ансы шулай, сүздә юк. Ләкин җырны сәнгать буларак түбәнгә бөтенләй юк тәгәрәп төшеп бетмәсен дигән минем теләгем. Теләк аңлашыла. Ә менә нинди эшләр башкарыла моның өчен? Әйтик, менә халык артисты Рәсим Низамов тарафыннан. Ул бит менә без теләп утырабыз, әйме? Без журналистлар, алып баручылар ниндидер проблемаларны күтәрәбез, ләкин күтәреп кенә калабыздыр кебек, бу проблемаларны хәл итү юлларын эзләмибездер кебек. Күтәрәбез дип хәл итү юлы шушы ук безнең сәхнәдә булсын, сезнең менә шушы радио телевидение аша булсын, ул күтәрелгән икән, димәк ул халыкка барып җитә, ирешә, аны тамашачы тыңлый күрә, кабул итә дигән сүз. Ирешеп бетермибез, эшләп бетермибез нәрсәдер дигән, бәлки бездән генә дә тормаган әйберләр күптер. Шуңа күрә монда без барыбер үз сүзебезне әйтергә тиештер. Үз эшебезне эшләргә тиешбездер. Шул ук әйтик, композиторларыбыз әсәрләре барыбер онытылмаска тиеш. Безнең халык җырлары яңгырарга тиештер. Шулай ук Әсәрләреңне түгел, хәтта исемнәрен дә әйтергә тиешбез аларның. исемнәрен әлбәттә. Әйе. Һәрбер авторның, мин сәхнәгә чыкканда һәрбер авторның исемен әйтми калганым юк. Кайда гына булса да, кайда гына шәхси язсам да, һәрбер авторның сүз авторын, ки авторын. Бүген әйтеп җырлыйбызмы? Әлбәттә. Минем белүемчә, җырчы булу теләге булмаган Рәсим Низамовта. Укырга кергәндә. Шулаймы бу? Җырчы булу теләге дип, чыннан да башта килгәндә мин Казан дәүләт педагогика институтының музыка факультетына укырга дип килдем. Әлбәттә, укытучы булу теләге бит инде ул. Ләкин язмыш, тормыш, сәхнә барыбер шиктер үзенә тартты. Ул язмыштан узмыш юк дип әйтәбез бит, бәлки шулай язган булгандыр инде. Мин генә башта ук алай дип хыялланмаган булсам да. Укыган елларда ук минем укытучым, вокал укытучым Татарстанның халык артисты Миңгулгалиев классына эләктем. Аның белән шөгыльләнеп күп кенә конкурсларда катнашырга туры килде. Студент елларында башлап ук, инде ул вакытта ук җырлый башлап, иң беренчесен хәтерлим, аның иң беренче ягымлы яз студентлар фестивале бу 92нче ел булды микән, 3нче ел микән. Әйе. Шуннан башлап аннары башка конкурслар, башка Салих Хайдаров исемендәге конкурслар, ул менә сәхнәгә чыгып бер сәхнәнең ниндидер нечкәлеген тәмин татысаң, ул үзенә тарта торган әйбер. Инде аннары шуңа тартыласың, җырлыйсы килә, аннары халык алдына чыгасы килә, таныласы килә. Әле дә бу теләк кимәмәгәндер. Җырлыйсы килә, әлбәттә, ничек кимисең. Җырлый галайса Рәсим. Әйдә соң. Кайталар сандугачларым, уяларын сагынып, тормыш кырып җибәрәләр моңлы көйләрен сузып. Эх, сандугач, сандугач, сайрый талларда, күңелләрне күтәрә ул, көчләр бирә җаннарга, көчләр бирә җаннарга. Эх, сандугач, сандугач, сайрый талларда, күңелләрне күтәрә ул, көчләр бирә җаннарга, көчләр бирә җаннарга. Сандугачым, син асыл кыш тугансың, син сайрарга, тормыш юлын узабыз без син җырлаган җырларга. Эх, сандугач, сандугач, сайрый талларда, күңелләрне күтәрә ул, көчләр бирә җаннарга, көчләр бирә җаннарга.
Күзләр җиткәч китәсез, сез узак тормый кайтыгыз. Сезнең моңсыз яшәп булмый, сагынабыз сезне без. Эх, сандугач, сандугач, сайрый талларда, күңелләрне күтәрә ул, көчләр бирә җаннарга, көчләр бирә җаннарга. Эх, сандугач, сандугач, сайрый талларда, күңелләрне күтәрә ул, көчләр бирә җаннарга, көчләр бирә җаннарга. Эх, сандугач, сандугач, сайрый талларда, күңелләрне күтәрә ул, көчләр бирә җаннарга, көчләр бирә җаннарга. Эх, сандугач, сандугач, сайрый талларда, күңелләрне күтәрә ул, көчләр бирә җаннарга, көчләр бирә җаннарга, көчләр бирә җаннарга, көчләр бирә җаннарга. Татарстанның халық артисты Рәсим Низамов 90-нчы еллар азагында бик популяр идең. Әйе, идең дип әйтәм инде, бәлки бик дөрес үк тә түгелдер. Популярлык кимегән кебек тоелмыймы? Ул популярлык кимегән дип шуннан да кешенең була теге нәкъ бер үргә менгән вакыты һәм шушы үрдән түбәнгә төшеп китмичә күпмедер менә шушы үрлекне тота алу, шушы үрлектә бара алу, шушы популяр гомер буе кеше популяр булып тора алмый бер кешедә. Шуннан да теге танылган вакыты була. Танылгач кеше, тамашачы үзенең игътибарын җәлеп иткән вакыты бигрәк тә. Аннары соң инде син шушы урыныңда калып, менә шушы арбадан төшеп калмый бара алуың, инде ул мин уйлавымча начарай бер дип әйтмәсем. Кимегән кебек тоелмыймы? Менә мин соравым. Кимегән дип бәлки кимегәндер, бәлки кимемичә инде гел әйтеп торам бит. Ул тиешме? Кеше гомер буе популяр булып нидә тора алмый, бер алмый, биклектә бер тора алмый. ничектә. Бары күпмедер үргә менгән чагы була, бераз төшкән чагы була. Нишләтәсең инде шулай? Эстрада бит ул үзе шундый әйбер, эстрада җыры шулай ук әйбер. Менә бүген популяр булып яңгыраган җыр, ул күпмедерен халык аны оныта барыбер. Ул сирәк җырлар бәлки бардыр, теге халык күңеленә кереп калган, кабат-кабат кайтып әйләнеп җырлый торган. Эстрада үзе дә шундый ук өлкә. Бер урында тукталып калдыгыз, димәк. Бер урында тукталып калырга ярамый, сүз дә юк. Изләнергә, тамашачының бүгенге көндә ниндидер без тамашачының таләпләренә иярә башладык булса кирәк инде гомумән алганда. Тамашачы нәрсә ашый дип шуны ашатабыз хәзер. Без бу хакта сөйләшербез. Сәхнәдә җырчы булып формалашкан елларың репертуар ягыннан бүгенгесенә караганда байрак иде кебек тоела миңа. Хәзер исә яңа җырларыңда хәтта сирәк концертлар турында сүз булды, аңлашылды. Җырларга килгәндә шулай да бит иҗат туктамый дип әйтәсең, җырлар. Иҗат туктамый, җырлар мин әле радио фонтын сезгә килгәч менә бүген карадым да, шуннан да күп тәңгелеккә җырлар мин килеп җитә алмыйм, очрашып җитә алмыйбызмы? Яңа җырларның соңгы вакытта язылган, яздырылган җырлар сездә күбесе әле яңгырамый, күбесе юк икән. Бу минем беренчедән минем кимчелек, шуннан да. Безнең бу иҗади дуслыкны тагы яңартырга, тагы һичшиксез мин сезгә монда икенче тапкыр килгәндә аңарчы килеп бөтен булган яңа җырларымны сезгә тапшырып, һәм алар инде тамашачыга яңгырарга тиештер дип дигән теләктә калам. Без икенче юлын көтмик әле. Менә бүген килгәнсең икән, бүген яңа җырларыңны бүләк итеп китсәң, мин генә түгел, безнең тыңлаучы тамашачыларыбыз да шулкадәр канәгать калырлар иде дип уйлыйм. Әлбәттә яңаларын әле менә әле иң беренче җырлап киткән җыр элеккеге иске җырлары түгел. Бу яңа җырларның берсе Альфред Якшембетов, Руслан Чернов сүзләренә язылган Асыл кошын дигән җыры булды. Хәзер бер мине тамашачы күңеленә күпмедер кергән һәм мәгънәле җырлар турында үзең әйтеп киттең. Шундый җырларның берсен башкарып китәсем килә.
Фирдер Муртазин, Эльмира Жалилова сүзләренә балаларга. Рәхим итегез. Гомер кыска диеп, төшми кафаларга, яшьлек кабатлана безнең балаларда. Бала хәсрәтләре күрсәтмәсен Худай, яшәүнең бар яме балаларда бугай. Бала хәсрәтләре күрсәтмәсен Худай, яшәүнең бар яме балаларда бугай. Сидерәдә бала, кидерәдә бала, әле уттан ала, әле суга сала. Бала хәсрәтләре күрсәтмәсен Худай, яшәүнең бар яме балаларда бугай. Бала хәсрәтләре күрсәтмәсен Худай, яшәүнең бар яме балаларда бугай. Bala deyip yaşap, yıllar sizilmide, terek bulsalarşı, ömür gözümüzde. Bala hasretleri görsetmesin Huday, yaşavның бар yemi balalarda buğay. Bala hasretleri күрсәтмәсен Худай, яшәүнең бар яме балаларда бугай. Бала хәсрәтләре күрсәтмәсен Худай, яшәүнең бар яме balalarda buğay. Bala hasretleri күрсәтмәсен Худай, яшәүнең бар яме балаларда бугай. Яшәүнең бар тәме балаларда бугай. Яшәүнең бар яме балаларда бугай. Bu jırımız Halit Fatipov, Nursan Gafiyatov sözlerine birəv qarman oynayın. Birəv qarman oynay, көңіл тыңлап toymay, qara tünni yarıb müsibət. Yürek aşağı üte, көңіл qılın şirte, yürekkeyim yarsın nikdibe. Yürek aşağı üte, көңіл qılın şirte,
Мекке'yim yarsı niktibe Ay yıldızlı tünde Tün bıyıklı gülde Barak kuşlar suda kıyına Yaşlığımın tağın Karmınımın mağın Sağınam min gümür buyana Yaşlığımın mağın Karmınımın mağın Sağınam min gümür buyana Ayuğalgan küpten, tün yaktırgan küpten Balga kunup sayrı salıdıgaş Min salıdıgaş tügel, muңga karşı küngel Jırlıyım eli janıga muңdugaş Min salıdıgaş tügel, muңga karşı küngel Jarlıyım eli janıga muңdugaş Siz dostlarını üzülüp sağıngaş Jarlıyım eli janıga muңdugaş Сәхнәдәш тапшыруын алга таба дәвам иттерәбез. Һәрбарчагызга тагын бер кат хәерле кичләр телибез. Студиябызның кунагы Татарстанның халык артисты Рәсим Низамов. Рәсим, сәхнәдә ничектер менә шулай җиңел генә кереп киттең, син әме артык көч түкмик күтәрелдең кебек тоела. Бу бәлки читтән карап торганда гына шулайдыр. Бәлки ул елларда җырчыларда аның кадәр күбрәк булмавының йогынтысы булгандыр. Ничек уйлыйсың, мөмкинлекләр элек күбрәк булганмы, хәзер микән? Хәзерге белән дип әлләни аерма әлләни күп түгел, 20 ел аермасында анда әлләни аерма. Алай диме? Монда көндә бер артист чыгып тора бит сәхнәгә. Сүздә юк ана мөмкинлекләре дә хәзер күбрәк. Радио, телевидениедә күбрәк хәзер. Шуңа күрә ул вакыт белән хәзерге чагыштырганда, бәлки әзрәк вакытта икенчерәк булгандыр. Тиз килеп, ансат кына кереп киттең кебек дип ул шулай кешене читтән карап торгандагы шулай күренәдер инде ул кешенеке. Теге күрше тавыгы күркә булып күренә. Ул вакытта ансат кына кереп киттең дисәң, ансат кына түгел, чөнки беренчедән аңа әзерләнеп музыкаль белем алып конкурсларда катнашып, барыбер үзеңне ул вакыттагы безнең хәзерге теге менә кайбер әйтемнәр бар, кайбер продюсерлык үзәкләрендә без урамнан тотып кергән һәрбер кешедән җырчы ясарга мөмкинбез дигән әйбер бар. Минең әлбәттә мөмкинлек бар, бүген техник мөмкинлекләр күптер. Җырчының үзеннән җырчы ясау бит ул. Җырчының инде ясап кына булмый, теге нидән әвәләп пластилиннан кем әйтмешләр, камырдан әвәләп кенә җырчы булыр өчен. Ләкин хәзер күп очракта шулай әвәләнә дә бугай бит инде. Бар андый очракларда юк түгел, бар, чөнки ниндидер әзгенә мөмкинлеге булса, анда яздырып телевидение ша, радио ша әйләндереп, ул андый әйбер бар, ансиннарның, ансы аларның ипи, алар өлешенә без кермик, аларның эшен без тикшереп утырсак дөрес булмас. Аларның үз эше, билгеле. Әмма дә ләкин шул җиңел килеп, җиңел генә кереп киттең дигән сорауга җавабым шул. Җиңел генә дип әйтмәс идем, чөнки 5-6 ел белем алып, музыкаль белем топлаганнан соң, күпме әзерлек белән мин ниндидер база белән киреп киттем дип саныйм. Менә бу күтәрелеш чорында шулай да иң кыйыны нинди кыенлыклар белән күзгә күз очрашырга туры килде? Кыенлыклар дип беренче башлаганда кыенлык һәрбер бар инде, аның сүздә юк. Шул ук
клип төшүрүү башкасы болсун, башка ошол радио да, телевидениеда ротация. Аннары инде миңа ул вакытта Союз Продакшн деген компания ул вакытта эшлейди бит. Алар ярдәме белән, алар белән безнең килешү нигезендә алар миңа күп файда эшләделәр. Беренче клипны төшереп, беренче альбомны эшләп, рекламаларны эшләп, менә беренче концертны эшләүдә аларның ярдәме күп зур булды чыннан да. Әлбәттә, ансыз гына бүгенге көндә радио телевидениесез, ниндидер продюсер үзәкләрсез чыгу җиңел әйбер түгел. Әлбәттә, ул матди чыгымнарда таләп итә торган әйбер бүгенге көндә бигрәк тә үзегез беләсез, аны инде бүген мин аның теге матди ягын сумнарын санап тормыйм, ансы кирәкми, ансы безнең эш түгел. Тамашачыга да артыгы кирәкмидер. Һәрбер чыккан кеше инде ниндидер чыгымнарсыз гына сәхнәгә чыгып китеп булмый. Менә танылган җырчы булсынмы ул, яисә башка һөнәр иясе булсынмы, ничек уйлыйсың? Танылган булуның тискәре яклары бармы икән? Танылган булуның тискәре яклары инде юк түгел, бар. Ул теге бөтен җирдә сине танып, бөтен җирдә төртеп күрсәтәләр. Кайбер вакытта син иркенләп кенә йөрисең, килә кибеткә керсәңме, башка җирдә йөрсәңме. Ул начар түгел, мен начар дип әйтмим. Тегесе танып син нәрсә булсак, кешедә кызыксыну бит инде, ул барыбер сине тикшерәләр, сине. Хәзерге вакытта аеруча әйтик, социаль челтәрләр шул кадәр киң колач җәйгәндә. Социаль челтәрләр инде ул чыннан да шуның өчен хәзер җәелгәндә кеше күбрәк үзенә рекламаны шуның аша эшли, артистлар арасында бигрәк тә кая барган, кая йөргән, ни эшләгән, ни яшаган. Рәсим Низамов алай эшләмиме? Минем бик аның белән мавыкканым юк. Кирәген генә куям, артыгын түгел. Бик сирәк түгел. күренәсең шул. Мин язылган, шулай да бик сирәк күренә. Рәсим Низамовтан постлар гомумән бик булмый дисәң дә. Булгалый, булмый дисәң дә дөресме, бик сирәк булгалый Бик сирәк. Димәк, өнә бетермисең. Ул бит ярдәмче чыганак әйтик, социаль челтәр, без аның тискәре якларын күрергә мөмкинбез, ләкин шул ук вакытта аның бит әле кемгәдер табыш китерә, әйтик, җырчыларга аудиториясын киңәйтергә мөмкинлек бирә. Шулайдыр, ансы әлбәттә аның белән килешәм, ләкин кайбер вакытта кирәгеннән артык булып та китү очраклары бар, ансына инде теге һаман ул кешене туйдырып та бетерергә мөмкин. Ана туйган очракта коллегаңа әйтә аласыңмы шулай дип, артыкка китте бугай дип? Әйткәнең юкмы алай? Якыннан аралашкан, белгән теге нык аралашкан кеше булса, миңа киңәш итеп әйтә алам, сүздә юк, нишләп әйтмәскә. Киңәш иттереп, кирәгеннән артык кайчагында багынан аның бер начар ягы юк. Теге тәнкыйтьләп түгел, тәнкыйть конфет түгел дигән сүз бар бит бездә. Бар. Тәнкыйть иттереп түгел, матур иттереп кенә аңлатып, бәлки алай кирәкмәси, бәлки менә бераз гына башкачарак кирәктер дип. Рәсим Низамовка сүзне бирәбез. Чираттагы җырын безгә тәкъдим итәргә. Чираттагы җыр дигәннән бу безнең инде соңгы вакытта бик сирәк яңгыраган, элек бәлки яңгыраган булгандыр. Мин бу җырны тыңлап, иштеп үскән җырларымның берсе Сарапа Садыкова. Рауил абый Файзуллин сүзләренә мин синен ничек яраттым. Баянда Айнур Муратов. Мин сине ничек яраттым, мәктәп еллары белән. Син йөргән эзне айыра идем, башка эзләрдән бер карау белән. Син йөргән эзне ayıra idem, başka izlerden bir karav bilen. Min sine nişik yarattım, iske aluda tatlı. Dersem de gelersin gük buldu şul şakna.
meni de yaratam deyip uşakta nigirken mina haber etmedin meni de yaratam deyip uşakta nigirken mina haber etmedin nigirken mina haber etmedin nigirken mina haber etmedin. Тағында бір легендар жарабыз Рем Хасанов, Нажар Нәжми. Сиңа тағы мен бір келем әлі. Утылар сүнде, yıldızlar da sündü. Taң nurunda yüze bulutlar. Sünse sünsen utlar yıldızlarda. Minde eli sünmez ümit var. Sina tağı bir kilemeli yıldızlarda benim işim yok seni tağı min bir göremeli senden başka süyer kişim yok yok yok. Yaktı dünyam, yaktı tügül tüslü Yabık tüslü, aşık kapkalar Varsı da şad, bәхетлілер tüslü Minnen başkalar Sina tağı meni bir kilemeli Yıldızlarda benim işim yok Seni tağı min bir göremeli Senden başka süyer kişim yok Yok yok. Yıldızlarda kabat kabındılar Kabat yandı utlar ileride Yanıların küyülerim bilen Almaşındı günler tünlerge Sina tağı meni bir kilemeli Yıldızlarda benim işim yok Seni tağı min bir göremeli Senden başka
Süyer kişim yok, yok, yok. Senden başka süyer kişim yok, yok, yok. Сәхнәгә менүчеләрнең бер ишләре шаулап, гөрләп килеп керә. Тыныч кына, әрсезлекләре белән түгел, иң элек моңнары аша тамашачы күңелен яулаганнары да бар. Ул нәкъ менә шундыйлардан. Студиябезнең кунагы Татарстанның халык артисты Рәсим Низамов. Инде без бу теманы бераз күтәрә башладык та, хәзер кемнең теләге бар, шул җырлый. Сәхнәнең үз законнары, үз таләпләре, кагыйдәләре бар дидек. Менә шул таләпләрнең кагыйдәләрен берничәсен генә булса да атабыз әле. Сәхнәне инде бик шәхесләр без әйтеп киткән, шул ук Сара Садыйковлар булсын, сәхнә ул изге урын дип. Сәхнәдән гөлтеге ниндидер кеше көлдер урынына да әйләнеп бетерергә кирәкмидер сәхнәне, ниндидер теге шоу карар өчен генә дә әйбергә түгелдер. Сәхнә шул вакытта әйткәнемчә тәрбия урында булырга тиеш. Сүз белә булсын, җыр белә булсын, инструмент башка әйбер белә булсын, ул беренче рәттә мин карыйм барыбер тәрбия чарасы дип. Гел халыкка теге бүгенге көндә тормыш булай да авыр дибез дә, гел халыкка җиңел кирәк дип без халыкка ияреп бетергә дә тиеш түгелбездер. Аларга шундый җыр кирәк, шундый әйберне халык кылмый, шуңа кул чаба, шуңа бии, шуңа сикерә. Әйе. Гел сикертә генә башласак, сикертеп шытып җибәрәбез бит хәзер. Шуңа күрә сәхнәнең үз таләпләре дип менә беренче рәттә аңа шушы изге урын дип карарга кирәк. Сәхнә кешесе өчен, сәнгать кешесе өчен. Һәм тагын нәрсәне өнәп бетерми тагын сәхнә? Сәхнә өнәп бетерми халтурны. Менә шуны көттем мин. Чөнки тере тавышка җанлы концерт студиябездә менә тере тавышка җырлый ала торган җырчылар гына килә. Бары тик шундыйларны гына чакырабыз. Менә шушы сүзләрне өмет итеп сораган идем инде бу сорауларны. Сәхнә, шуннан да шулай. Тамашачыны бер алдыйсың икән инде, аны бер алданасың, тамашачыны алдап булмый, үзең алданасың. Тамашачы инде сиңа бер аннары соң үзенең кулын селтәсә, син аны бер халтур бер алдадың икән, аннары соң кире кайтару бик авыр. Рәсим, шулай да әйтер идем мин. Алдаучылар да күп, алданучылар да күп. Техник заманасы дип әйтәбез без, әмма менә техник мөмкинлекләр бехисап күп. Хәтта без минуска җырлый дип уйлаган җырчылар да хәзер ул кадәр тере тавышка җырлап бетерә алмыйлар икән. Айгөл, аны нишләтәсең инде? Бу бездән генә тора торган эш түгел, без генә моны үзгәртеп бетерә алмыйбыздыр. Без үзебезнекен шуннан да менә ничек паршылай, мин сәхнәдә ничек беренче көннән җырлый башладым үз тавышым белән. Бүген дә Аллага шөкер шушы әле тавышым исән сау, Аллага шөкер тавышым булганда гел үз тавышым белән җырларга, авыр тавышым юк икән сәхнәдән кит. Алдап бирергә тамашачыны мин кирәк дип санамыйм. Чөнки тамашачы синең концертына, синең чыгышыңа үзенең акчасын түләп керә бит. Ул бит Ксеркстан чыгарган теге акчаның нин алып керми. Кәттәрә акчасын, хәләл кешенең туккан акчасын алып килә. Шуңа күрә бу бездән генә тора торган, без генә үзгәртә торган әйбер түгел. Бу инде бездә генә түгел, Россия күләмендә дә шушы бу Тенденция дип әйтик. Тенденция әйләндеме? Аны күтәреп карыйлар, ләкин аны үзгәртә алган кеше юк әле бүгенге көндә барыбер ул шоу-бизнеста ансыз булмый торган. Менә шул ике сүзне керттеләр дә барысын да юк иттеләр. Шоуга әйләнде һәм бизнеска әйләнде. Нәкъ шулай. Әлбәттә инде без монда сөйләшеп утырып мәләне үзгәртә алмыйбыз. Шулай да менә тамашачы артыннан иярергә тиеш түгел, киресенчә булырга тиеш, без аларны тәрбияләргә тиеш дидең. Бүгенге көндә нинди күренеш дәвам итә? Без тәрбиялибезме? Әллә без ияреп барабызмы? Без дип бөтенләйне бергә калыпка алып бетерсәк, без дисәк, Менә син ярар, әйдә.
Бармак тиртип әйтим алайса. Барыбер да җырларга сайлаган вакытта тәрбияви җырларны карарга тырышам, сүзләренә игътибар итеп. Беренче рәттә бит сүз барып җитә кешенең күңеленә дә. Кибелә бер әлбәттә инде. Бергә сүздә Тәңгәл юк. килгән очракта гына. Тәңгәл килгән очракта әлбәттә икесе берсе-берсен тәңгәл килергә тиеш. Сүз белән көйнең мәгънәсе бергә барыбер сүз тәэсир итә кешегә. Хәт шигырь укысагыз да сез сәхнәгә чыгып сүзнең көче күп. Бүгенге көндә менә алып баручылар конференция дип әйтәйек бит инде шигырь бар кайбер артистларыбыз арасында андый менә яңадан кабатлана кайта башлады ул әйбер. Исемләп әйтмим, кемнедер рәнҗетермен, кемнедер бәлки Бик аз инде ул, бармак белән. Кеше көлдерәбез дип анекдот кына да сөйләп булмый. Шигырьләр әлбәттә бүгенге көндә тамашачыны йотлыгып тыңлый, йотлыгып көтеп ала сагынган аларында шулай. Җырларында менә тәрбияви, җырларында мәгънәле, җырларында халык шулай ук йөрәк аша уздырып кабул итә. Синең бик холкың шулкадәр уңайлыдыр кебек тоела миңа, әйме? Үтә дә сабыр, шулкадәр тыныч. Кеше кебексең тоела. Белмисең син мине. Шулаймы? 90-нчы еллар ахырында төп хит булган җыр Кайнар арасында. Кайнар арасында инде шушы җыр алып чыкты, шушы җыр халыкка танытты, сүздә юк. Кемгәдер ошап бетмәдер, кемгә башта чыннан да үземә дә ошап бетмәде бу җыр дөресен генә әйткәннән арзың. Мәзәк итеп тә сөйләп йөрделәр әле, ничектер шаяру көлүләр дә булды әле бу җыр мәсьәләсендә. Яна Роберт абый җавабын биргән иде, син бит шигырь аңламыйсың булсаң да ил агасы каян миңа сылы бер кыз сиңа утын агачы дип. Җырның ертыгы юк, шулай да бу җыр барыр минеке, аны мине таныткан җыр. Бүгенге көндә кемнәр генә башкарса да, кемнәр генә кабатлап җырласа да, кемнәрдер аның репертуарыннан дип әйтеп җырлый, кемнәрдер миннән сорап алып җырлый, кемнәрдер әйтеп тә тормыйча җырлаучылар бар. Әйдә шул турыда. Әйдә исеме белән әйтәбез, әйме? Яшерен батырын түгел бит инде. Радик Юлякшин, Элвин Грей, татар халкы менә бу бик яратып өлгергән җырын яңача яңгырашта тәкъдим итте дип әйтик. Оскар Усмановның Роберт Миңнуллин сүзләренә язылган Кайнар арасында җыры. Менә синең бу күренешкә дип әйтик мөнәсәбәтең, фикерең. Ничек дип әйтим инде. Ул бу җыр булай да танылган халык күңеленә кергән җыр иде бит. Бәлки яшьләр бүгенге көндә аны яшьләр дип әйтә, менә 20 ел вакыт узган, 20 елдан артык вакыт узган бу җырның чыкканына. Аларга бит инде әле туган гына булсалар да бәлки ишетмәгән, бәлки кайберләр белмәгәндер. Алар өчен бәлки яңалыктыр. Миңадан җырлап, миңадан ишеттергән икән ди. Ул әзер җырны алып җырлау авыр әйбер түгел, ул җырны тудыру авыр бит аны. Әсәсен иң җырны тудыру, халыкка җиткерү һәм үзеңне китү. Кабатлап җырлау инде ул. Мин әйтер идем, кеше җырын җырлап инде җырчы булып булмый. Бу җиңел башкарылган эш дип карыйсың. Бу әзер эш. Шәйнәлгәнне йоту гына бу. Шулай дип карыйм. Әлеге минутларда сәхнәдә тапшыруын тере тавышка җанлы концерт дип әйтәсез. Тере тавыш түгел, җанлы концерт түгел. Ышанмыйбыз дип утырасыз икән, мин һич кенә дә аптырамам. Чөнки ышанырлык түгел. Шул кадәр агылып чыккан чишмәдә моңлы тавыш бер адәм баласында булырга мөмкин микән? Шәхсән мин аптырап утырам, рәхәтләнеп тыңлап утырам. Һәм мондый шәхесләр алар үзләренең кыйммәтен аңлап бетермиләрдер кебек тоела миңа кайсы бер очракларда. Моның сәбәбе нидә? Бәлки тамашачыдадыр, бәлки аның үзендәдер, бәлки бездәдер. Шулаймы? Мин бәяләнеп бетмисез һәм аңлап бетермисездер кебек тоела миңа. Бәлки сөйләшмибез рәсем. Үзебездәдер гаеп үзеңнән эзләргә кирәктер. Әйдә күп сөйләшмибез. Әйдә җырлыйк әле. Җырларга дип килдек бит бүген. Җырласак, аннары тамашачы белән хушлашабыз да түгелме, саулашабыз түгелме? Юкмы? Телисең икән, төнгә кадәр җырлап утырабыз. Син 12-гә хәтле утырам әлемдә дидең бит. Утырабыз, җырлап җырлыйбыз. Әйдәсең улайса тагы. Җырлык икән җырлыйк. Ирек Абдрахманов көй һәм сүзләре йөрәгеңә керерме? Синең йөрәк миндә, минем йөрәк синдә. Синең күзләр минем күзләрдә. Кайнар утта янып,
Жылы хислер татып, керек түгел хәтта сүзләрдә. Қар бүртігі булып, кірпігіңе қунып, жылап барашыңда ерерме. Маңла жарам булып, мәхәббәтім белән, йөрәгіңе үтіп кірерме. Син ул минем жаннан, мин ул синең жаннан, бер-беребез өчен без кирәк. Сарылы күзләрдә, җырлы гомерләрдә, бер-беребез өчен без терәк. Кар бөртеге булып, кирпегеңә кунып, җылап барашыңнан ererme. Mangla jaram bulap, мәхәббәтем белән, йөрәгеңә үтеп керерме. Сандугачлар булыйк, алга ышып куныйк, маңга күмик назлы кишеләрне. Ишетмәсен шитләр, суытмасын җилләр, йөрәктәге кайнар хисләрне. Кар бөртеге булып, кирпегеңә кунып, җылап барашыңда ererme. Mangla jaram bulap, мәхәббәтем белән, йөрәгеңә үтеп керерме. Кар бөртеге булып, кирпегеңә кунып, җылап барашыңда ererme. Mangla jaram bulap, мәхәббәтем белән, йөрәгеңә үтеп керерме. Йөрәгеңә үтеп керерме. Йөрәгеңә үтеп керерме. Йөрәкләргә, күңелләргә үтеп керерлек җырлары белән студиябезнең кунагы Рәсим Низамов. Рәсим, инде алдан ук әйтеп куйдың, хәзер саубуллашырга мәҗбүр булам инде мин синең белән. Ничек кенә саубуллашасы килмәсә дә. Мин башланган эшнең азагы булырга тиештер, нишлибез инде. Алда күрешергә, очрашырга язсын. Шулай булсын. Мин Рәсим Низамовның яңа җырлары ишетелеп торсын. Һәм Рәсим Низамовның концертлары була дигән афишаларны гел күреп торырга язсын. Бу минем генә теләк түгел, бу тыңлаучы тамашачыларның да теләгедер һичшиксез. Һәм баналь яңгырый билгеле, ләкин иҗатта уңыш бер кайчан да комачауламый. Менә шул уңыш ташламасын. Юлдашың уңыш булсын. Һәр почмакта бәхет сагалап көтеп торсын үзеңне. Амин. Иҗатың өчен рәхмәт. Бу минем теләкләр генә түгел, бу менә бүген тыңлаучыларыбыз җиткергән теләкләр, шалтыратып, язып җиткергән теләкләр. Һәм мин аларның 10%-ын да хәтта укырга өлгермәдем. Бу тамашачының алкышлары итеп кабул ит. Билгеле, әлеге студиядә алкышларны җиткерә алмыйбыз, ләкин Иманым Камил әлеге минутларда радиолышлар янында, телекраннар кашында алкышлап утыра торгандыр безнең тамашачыларыбыз. Рәхмәт сиңа бик зур. Килгәнең өчен, шушындай матур, моңлы кич бүләк иткәнең өчен безгә.
Рәхмәт Айгөл үзегезгә. Беренчедән чакырган өчен, тамашачылар белән менә аралашкан өчен бүген тамашачыларга үзләренә зур рәхмәт язган сораулары, теләкләре өчен, киңәшләре өчен һәм игътибарлары, ихтирамнары өчен. Ишетмәсәк тә аларның язган сүзләрен алкышлар итеп кабул итик, үзең әйткәндәй. Шулай бергә булырга язсын, бердәм булырга язсын. Болгар радиосыннан, Яңа гасыр телевидениесеннән аерылмыйча бергә җырлап, ялда итеп, эшләп матур иттереп тапканның кадерен белеп, өстәлләребездән булган икмәкнең кадерен белеп, икмәк бер кайчан өстәлебездән өзелмәсен, күңелләребездә җыр сүрелмәсен дип изге теләктә каласы килә. Рәхмәт бик зур. Тапшыруыбыз инде азагына якынлашты. Сәхнәдәш тапшыру Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Киләсе атнада нәкъ шушы вакытта, нәкъ шушы урында очрашуларга кадәр. Сәхнәдәш, Айгөл белән